Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ramazan ayı ol, biz indi aytkanlik tağımlar tapır qavaqlap kitabız. Bu açtırığına tugul, әміне fikirləu, uylanu ayı da, bizge bigrak da ikilete uylanu. Ni üçün degende, mında bitinde bik muhim aybir бар. Şuşu izgi jirlerde kişi bik köp şolay bit. Hem kişi köp bulganda biz көрәбез нинди куркынычлыгын шулай бит инде. Киши күп булгач, әттәләр, төртәләр, һәм менә бу киши күплеге безне уйландыра, фикерләндерә нәрсә турында? Кыямәт көне турында. Ягъни кыямәт көнендә дә менә шулай киши бик күп булачак. Һәм киши кая барырга белмәс. Әле безнең әлхәмдүлилләh монда бара торган, кайта торган җирләр бар, шулай бит инде. Бер юлны чамалыйбыз. Әмма кыямәт көндә менә шундый кайта торган, бара торган җирләр булмас. Һәм менә бу безне уйландыра киләчәк дөнья турында. Ягъни кайтачак урыныбыз турында нәрсә әзерләдек без. Менә шулай җиназа намазлары укыйбыз, намаз сайын шулай бит. Хәтта менә шушы таравих, кыямул лейл арасында төнге намазлар арасында да җиназа укыйбыз шулай бит. Бу безне барысы да уйландыра нәрсәгә? Аллаһ каршына кайтачакбыз, Аллаһ каршына басачакбыз һәм нәрсә белән мин анда барам. Ягъни менә бу Рамазан айы безне уйландырырга, фикер йөрттерергә тиеш нәрсә турында? Киләчәгебез турында. Һәм менә шуның турында бүген инде сөйләшеп китәсе килә. Менә мусульман кешесе ул уйлап яшәргә тиеш ахирәте турында, киләчәк тормышы турында. Бу дөнья белән өмет багларга түгел. Чөнки бу дөнья ул вакытлыча. Без бүген бар, иртәгә юк. Безнең дә гарантия юк, без өебезгә кайтып җитә алабызмы? Безнең дә гарантия юк, йоклаганнан соң без уяна алабызмы? Һәм менә шуңа да менә бу дөнья белән өмет багламас өчен кайбер хадис аятларны менә бүген аласы китәсе килә. Чөнки менә ураза тотканда кеше фикерләр уйламый икән, ул тулы карын белән мондый фикерләр йөртәлми. Чөнки тамак тук булганда аның инде шәһвәте эшкә җигелгән була, аның инде шушы дөнья ләззәтен аласы килә. Әмма ач бурганда ул киресенчә уйлана, аның шәһвәте инде заифләнгән була. Һәм менә шушы хадисләрне алабыз, бигрәк тә Рамазан аенда шушы хадисләр, аятлар турында уйланырга һәм инде кайгыртырга ахирәтебез турында. Менә Бухари җыентыгында килә торган беренче хадисне укып китербез. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям менә Ибн Умарны алганда җилкәсенә кулын куйган. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям бер укыту усулы, әгәр дә берәр мөһим мәгълүмат җиткерәсе булса, ул я яна утыра торган булган, я җилкәсеннән тота торган булган, я исендә калдырма, мин сиңа шушындый сүзләр әйтәм, ягъни аны игътибарын үзенә юнәлтә торган булган. Менә монда да Ибн Умарның җилкәсенә кулын куя һәм әйтә: "Кун фи дөнья кәаннәка гариб." Син бу дөньяда мусафир кебек, сәфәрче кебек булды. Ягъни вакытлыча гына бу юлны үтүче кебек булды. Менә бигрәк тә идеальны безнең бүгенге монда булган нигә туры килә. Без монда бөтенебез мусафир. Шулай бит, Мәккәгә килдек, без бөтенебез мусафирлар. Һәм безнең беребезнең дә бернинди уй фикер юк, Мәккәдә җир алырга, ит үзергә, монда машина алырга. Чөнки без беләбез, без монда вакытлыча. Без монда кайтып китәчәкбез. Һәм безнең максат монда килүнең бары тик гыйбадәт кылу. Шулай бит, килдек монда нәрсә өчен? Савап җыер өчен, изгелек кылыр өчен, игелекле, хәерле гамәлләр кылыр өчен, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям белән хаҗ кылган әҗергә лаек булыр өчен. Һәм безнең күбебезне инде дөнья мәшәкатьләре монда кызыксындырмый. Кызыксындырмый монда безне сату алуда кызыксындырмый, инде дөньяви эшләр дә бары тик бөтен уй фикер монда безнең ничек күбрәк изгелек кылырга, каян садака биреп була, каян ниндирәк тагын игелекле гамәл була, кайчан анда тавафка барып була, кайсы намазга, харамга барырга, кайсы намазында мәчеттә укырга, тагын Кур'ан алып кайсы мәчеткә куеп була. Бөтен уй фикеребез нәрсәдә? Изгелек кылуда. Чөнки монда килдек шушындай гамәл кылырга, максатыбыз шул бер. Һәм менә дөнья белән булганда да Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте:
Ау абирис сәбил, ягъни шушы юлны үтүче, юлчы кебек кенә бул диде. Һәм дөнья белән дә менә шушы мисал белән. Дөньяны без кулланырга тиешбез, менә вакытлыча юл кебек кенә. Ягъни белергә тиешбез, нәрсә өчен монда килдек без шушы дөньяга. Иң беренче чиратта. Мәккәгә без максат белән барабыз. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям белән хаҗ кылу, әҗрен алу, гомра кылу, таваф кылу, намаз уку, зикр әйтү. Шулай безнең максат бар. Һәм дөньяда яшәгәндә дә безнең максат билгеле булырга тиеш. Ни өчен яшибез без? Нәрсәгә ирешергә телибез? Ахыр чиктә нинди нәтиҗәләрне, нинди татлы җиңешләрне күрәсебез килә безгә. Һәм менә бу максатлар бөтенесе бәйле булырга тиеш ахират тормышы белән. Чөнки дөнья вакытлыча. Вакытлыча булган әйбер бит инде ул без игътибар итмибез, шулай бит. Без игътибар итәбез менә озаккарак сузылган нәрсәләрне, мәңгелек нәрсәне. Һәм менә мусульман белергә тиеш бу дөньяда яшәүе бер генә. Ул да булса нәрсә? Раббысының ризалыгын алу. Аңа гыйбадәт кылу. Зария сүрәсенең 56-нчы аятында әйтә: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун." Мин кешеләрне һәм җиннәрне бары тик миңа гыйбадәт кылсыннар өчен яраттым дип барлыкка китердем. Димәк, безнең бу дөньяда төп максатыбыз карын тутыруда түгел, зур итекләр төзүдә түгел, яхшы машиналар алуда түгел. Әгәр дә кирәк икән, Аллаһка якынайырга монсын да эшләргә кирәк. Аллаһтан ерак айта торган була икән, безгә моны чикләшергә. Чөнки безнең төп максат ул гыйбадәт. Һәм шулай ук менә Мүлк сүрәсендә дә бар бит. Укыйбыз күбез: "Аллази халакал маута вал хаята лияблуакум айюкум ахсану амала." Үлемне һәм тереклекне бары тик сезне сынап карар өчен. Кайсыгыз иң хәерле, яхшы гамәлләр кылучыларын белер өчен. Менә бу дөньяда яшәүебезнең димәк максаты ул гыйбадәт. Һәм менә бу дөньяның мәшәкатьле дигәндә дөнья кәсебе, акча эшләүдә, гаилә коруда, шушы бөтенесе безне Аллаһка якынайтырга тиеш, ерагайтырга тиеш түгел. Максат булырга тиеш, мин кәсеп итәм, шушы акча белән мин Аллаһка якынаям. Закат бирәм, садака бирәм, гаиләмә халал мал, халал ризык алып кайтам. Өйләнәм, зинадан, харамнан тыелыр өчен. Бала күп итеп алып кайтам. Нәрсә өчен? Хәерле тәрбия биреп. Иман нуры белән иман тәрбиясе биреп, шушы ислам өммәтен тагын да куәтләсен өчен, тагын да алга җибәрсен өчен дигән ният белән. Ягъни бөтен шушы кәсебебездә бәйле булырга тиеш ахират белән, Раббыбыз белән. Ягъни файда китерү белән. Безнең кызганыч максат нәрсә? Ит үзлим, ине зурайтам, машина алам. Һәм бер уй фикердә юк, шушы машина, шушы анда ит үзү Аллаһка якынайтсын дигән. Һәм күбрәк менә шушы машина аласым килә, дуслар арасында мактаныр өчен, о кара, яхшы машинада эшли. Безнең ният булырга тиеш, машинаны алам, мәчеткә йөрер өчен, мәдрәсәгә йөрер өчен, анда башка төрле изгелек кылыр өчен. Безнең менә һәрбер дөньяви мәсьәләдә дә ният булырга тиеш Аллаһның ризалыгын алу. Чөнки бу дөнья белән өмет баулау, бу дөнья белән зур планнар кылу, ул русча әйтсәк әзрәк кенә глупость. Ни өчен? Чөнки без бүген үк менә хәзерге моментта ук китергә мөмкинбез. Һәм менә шушы хәдисне Ибн Умар дәвам итеп әйтә, нәрсә ди? Юлчы кебек булды. Һәм иҙа әмсәйтә фәлә тантазиру сабахти. Кич җитсә ди, иртәне уже син көтмә ди. Ибн Умар шушы хәдисне дәвам итеп әйтә. Кич җитте икән, син иртәгесен көтмә инде. Чөнки иртә инде булмаска да мөмкин.
Һәм шулай да вайда асбахта фала тантазирул маса. Иртә белән тордың икән, син кичне өмет итмә, син кичкә дә өмет ирешмәскә мөмкинсең ди. Һәм галимнәр әйтте менә шушы Ибн Умарның ва хуз мин сиххатик лимаратик ва мин хаятик лимаутик ди. Һәм нәрсә ди? Авырткан чакта бит инде гыйбадат кылып, изгелек кылып булмый. Шуңа күрә сәламәтлегеңнең кадерен белде. Сәламәт вакытта да эшләп калды изгелекне. Һәм җаның чыкканчы ди, әгәр дә син әле бу дөньяда йөрисең, яшисең икән ди, шушы гомереңнең кадерен белеп ди, шулай изгелек кылып калды. Үлгәнчә хәтлек ди. Менә бу бик бик сүзләр. Ни өчен? Бу безгә һәр вакытта да үзебезне теге тонуста тотырга ярдәм итә, анализ кылырга. Иртә белән тордык икән, без нәрсә уйлыйбыз? Ничек кенә күбрәк акча эшләргә, шулаймы? Ничек кенә анда машинаны алмаштырырга, ничек өйдә ремонт ясарга, ничек өйне итеп чыгарга? Ягъни безне 90% уй фикер дөнья мәшәкатьләре. Дөньяга мәңгелеккә килгән кебек. Әмма шушы хадис белән, шушы Ибн Умарның сүзләрен фикерләгән кеше уйлый, иртә белән торды икән, нишләргә тиеш? Менә бүген нинди гамәлләр кыла алам мин? Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган. Нинди намазлар укый алам? Нинди игелекле гамәлләр кыла алам? Кәсеп турында да уйла, берни зыяны юк. Ничек акча эшлим дип. Әмма акча эшләүнең дә кәсепнең фикер булырга тиеш. Эшләдем икән, шуңа керем булды икән, шушы керемнең күпме өлешен мин Аллаһ юлында тоталам, Аллаһка якынайтыр өчен. Иртә белән уяндык икән, уй фикер булырга тиеш, максимально изгелек кылып калу. Кешеләргә ярдәм итү, Кур'ан уку, зикр әйтү, дуа кылу. Һәм менә кич җитсә, без көнлек анализ ясарга тиешбез. Менә бу көнем үтте. Кур'аннан ничә бит укыдым, күпме садака бирдем, иртәнге кичке зикерне әйттемме? Берәр кардәшеңә берәр аят, берәр хадис сөйләдеңме? Берәр файдалы киңәш бирдеңме? Мәсәлән, без монда икән, бүген таваф кылдыммы? Берәр садака җария эшләдемме? Теге бер сахабы, ялгышам табигатьме, сахабымы? Шундый бик сүзләр әйтеп калдырган бит. Әгәр дә миңа әйтсәләр дә, син бүген үләсең дип. Мин шушы көнемә дә нинди гыйбадат, нинди изгелек теге арттырырга, өстәргә икәнен белмәс идем. Ягъни аның көне тулган изгелек белән, игелекле гамәл белән, хәтта әйтсәләр менә син үләсең дип. Мин нинди гыйбадат эшләргә икән белмәс идем дә. Теге безгә әйтәләр икән, всё, тормышың бетте, нитте, всё, син күчәсең берничә көннән. Без бит тырышачакбыз, шулай бит инде. Бөтен малны таратачакбыз, көне-түне Кур'ан укыячакбыз, намазлар укыячакбыз. Безнең бушлык күп. Шушы изгелек гыйбадат белән бик әз. Чөнки күп вакыт утырабыз, новости укып, шулай бит Кур'ан урынына буш сүз сөйләп, ягъни безнең бушлык күп шушы изгелек белән тутырабыз. Әмма менә бу галим, бу кардәшебез нәрсә дигән, мин белмәсем, тагын нинди үстәмә гыйбадат кылды. Шуның хәтлек көнен тутырган ул. Изгелек белән ул белмәгәндә дә. Һәм менә шушы хадисне ныгыта Гафир сүрәсенең 39-нчы аяты. Бөтен пәйгамбәрләр дә әйтә торган булганнар. Я кауми, и кавымым, и халкым, и кешеләр. Иннама һазихил хаятуд дунья матаа ва иннал ахирата хия дарул карар. Дөрестлектә ди, бу тормыш ди, ул вакытлыча гына кулланырга бирелгән бер нәрсә, әйбер ди. Әмма кайтасы урыныгыз ди, ул ди мәңгелек ди. Ягъни пәйгамбәрләр дә әйтә торган булганнар, ул дөнья вакытлыча. Без вакытлыча булса да,
Biz bu dünya белән күңелне бәйлибез. Biz каян белеп була? Менә ахират тормышы белән бәйлеме, яки менә бу тормыш элементарный бер нәрсә белән генә чагыштырып була. Намаз. Кыямәт көнендә иң беренче Аллаһ каршында соралачакбыз намаз турында. Шулай бит? Ничек белеп була? Эш, кәсеп. Намаз вакыты җитте икән, шурый шундыйлар безнең халык арасында, әйдә, намаз качмый ул, укырбыз әле. Нәрсәләргә кирәк. Әгәр дә эшне беренче урынга куясың икән, эшне әһәмиятләр дип саныйсың икән, димәк син бу дөньяга табынып яшисең. Бу дөньяга табынып яшибез. Вакыт җитү белән biz яшибез намаз өчен, гыйбадат өчен. Эшлибез гыйбадат кылыр өчен. Дип, намаз җитү белән намазны укыйбыз икән, димәк, әлхәмдүлилlah шатланырга кирәк, әле безнең калбыбыз яши. Бер абыйның сүзләре ошады бит, автобуста килгәндә. Шушы гомрәгә чыгарга 3 көн алдан әзерләндем. Ягъни бу дөньяда бер нәрсә дә тормыйды. Шушы Мәккә, шушы гомрә белән чагыштырылып. Бик күбе врач булып эшлим. Үзем монда килмәм. Килсә тыртып күрсәтәм. Бик шады шундый сүзләре. Клиентлар бик күп иде. Булганы иде менә. Аллаһта сынагандырмады Рамазан аенда. Әмма ди тәкъдим булгач ди кардәштән дә гомре барасыма, урын бар гомрәгә барабызмы дигәч ди уйладым да 3 көн эчендә бөтен клиентларны раскидалдады. 3 көн эчендә әзерләнеп гомрәгә киттем. Бу дөньяның мәшәкате ди, бу дөнья эше ди. Берничек тә чагыштырып булмый шушы изге җирләргә, шушы гомре белән алыштыруга ди. Һәм шундый да мусульман фикерләргә тиеш эш белән, кәсеп белән түгел, ул ахират белән. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, кем ахиратны тели, ахиратка ынтыла, дөнья аның артыннан барачак. Сахабаларны карый, алар ахират дип яшәде. Дөнья үзе килде. Дөньяның барлык байлыгы менә килде аларга. Аларның аңа исе китмәде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям кем инде дөньяга ынтыла, дөньяны ярата, дөньяны алырга тели, ул аны мәңге куып тота алмас ди. Шәүлә кебек, шәүләне тота алмыйсың. Кем инде ахиратка ынтылды, ахиратны тел, дөнья үзе киләчәк. Алмыйны ди. Әмма ул аңа кирәкмәячәк. Чөнки ул белә ул вакытлыча. Чөнки ул белә кәсеп итә, эшли, намаз укыр өчен. Кәсеп итә, байырга тырыша, Porsche Cayenne алыр өчен, катыш өчен түгел, юк. Тагын да күбрәк Аллаһка якынайыр өчен. Тагын да мохтаҗларга ярдәм итер өчен, тагын да мусульманнарның хәлен җиңеләйтер өчен, тагын да күбрәк закат бирер өчен, тагын да күбрәк хаҗга, гомрәгә килер өчен, хаҗга, гомрәгә бармаучыларны, аларны җибәрер өчен, тагын да күбрәк мәчетләр төзү өчен, күбрәк Аллаһка якынайыр өчен. Бүтән максаты менә Аллаһка якынайыр. Аллаһ шушы ислам өммәтен алга җибәрер өчен, изгелек кылыр өчен. Йортың бар икән, йөриттерән машинаң бар икән, әлхәмдүлилләh, все җитте. Калганын тырышырга кирәк, Раббың юлында кулланырга. Чөнки үлгәч менә әйтәчәкбез. Аят булачакбыз. Нишләп күбрәк сарыф итмәдем? Шулай Муслим Имам Әхмәд җыентында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Мали лид-дунья иннама масали ва масалу д-дунья камасали ракиб." كمثل راكب قال في ظل شجرة في يوم صائف ثم راح وتركها ди. Бу дөньяда мисал итеп буланып булады. Менә ракиб, бүгенге көндә машина белән ди. Без бит көне буе машина турында уйлап йөрмибез, шулай бит? Кышкыны уйлыйбыз инде, иртә белән чыгып җылытырга, эшкә барырга инде, сезон җитте икән, күпчәк алмаштырабыз, май алмаштырабыз, шулай вакытлыча гына искә төшерүгә. Әмма машина средство передвижения с точки А по точке Б, шулай бит? Дөньяда ана шушы машина кебек ди. Утырасың, каядыр барасың. Яки ди икенче мисалда
Иссы көндә ди агачның шәүләсе кебек ди. Без бит агач турында, шәүлә турында да уйламыйбыз. Иссе икән, әзрәк вакытлыча гына исседан качып суынабыз да дальше китәбез. Бәйләмибез без. Машина турында да уйламыйбыз, шушы күләгә вакытлыча кулланып торабыз да дальше китәбез. Дөньяда аны шундый вакытлыча куллана торган әйбер генә булырга тиеш. Изгелек кылуда куллана торган. Һәм менә кеше игрәк тә үкенәчәк Аллаһ хузурына күчкәч менә шушы максатны аңлап яшәмәгән өчен. Изгелек кылмаган өчен, Аллаһка табынмаган өчен. Менә Мөэмин сүрәсен каралсак, 99-100 аят. Кешегә ди, хәтта иза җаәһум ахадухумул мат кала рабби рҗиун ди. Кешегә ди үлем җитсә ди, үлсә ди инде. Раббым мине кире кайтарсаң дип сорыячак, үкенәчәк ди. Ни өчен? Кыйбатлы машиналар алышымы? Мотор күп итеп хатыннарга әйләнер өченме? Кыйммәтле телефоннар алыр өченме? Күп итеп акчалар эшләр өченме? Юк. Бөтенесе бер җавап бирәчәк. Лә'алли а'малу салихан фима таракти. Нәрсә дип әйтә? Раббым кире кайтарсаң инде. Нәрсә эшләр өчен ди? Раббым бу дөньяда эшләми калдырган изгелекләрне эшләр өчен ди. Кеше барлык кеше үкенәчәк. Үкене дөнья белән бәйлеме? Намазларын калдырып эшләгән эше өченме? Эш өчен, эш сәбәпле калдырган уразас эш дип уразаны калдырып шушы эше өченме? Юк. Менә шушы калдырган уразалары өчен, калдырган намазлары өчен, саранланып бирмәгән закат садакалары өчен. Вакытны жәлләп Кур'ан укыйсы урынына Инстаграмда утырган өчен үкенәчәк. Файдасыз хәбәрләр укыганчы хәбәр файдасыз Инстаграмда утырган өчен Кур'ан укыган булсаң, бөтен үкенүе булачак бары тик менә шушы игелекле, изге, хәерле гамәлләр өчен. Үкенмәячәк ул. Утыртмаган бәрәңгесе өчен дә, Инстаграмы өчен дә, ремонтламаган ни өчен дә. Юк, үкенәчәк бары тик шушы гамәлләр. Кәлләр юктыр ди. Иннәһә кәлимәтун хуа қаилуха ва мин вараихим барзахун иля яуми юб'афун ди. Юк ди. Бары тик әйтә торган сүзләр. Кайтса бәрбер, ягъни галимнәр әйтә, кайтса бәрбер ул аны эшләмәсе иде. Бәрбер шушы дөньяга алдамы. Әмма ди, кыямәт көне булганчы ди, үлгәннән тергәлгәнчегә хәтлек ди шушы барзах тормышында ятачак. Һәм нәрсә ди? 2-нче аятта килә Munafiqlar surəsinin 10-cu ayətində وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدُكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولُ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَصَدَّقَ وَأَكُنْ مِنَ الصَّالِحِينَ. Allah Subhanahu taala әйтә, biz sizga bergan rizqlardan ди, инфак кылыгыз ди. Ягъни таратыгыз ди Аллаһ юлында, садака бирегез ди. Кайчанга хәтлек ди? Sizge ölüm jitkенче хәтлек. Аллаһ Таала әмер итә, Аллаһ юлында малны сарыф итәргә, булдыра алганча, көчеңнән килгәнче. Сезгә үлем килгәнче ди. Чөнки үлгәннән соң ди, Рабби, әгәр дә үлемемне кичектерсәң ди, тагын да миңа тормыш бирсәң иде ди, күп итеп садакалар бирер идем. Һәм изгелек кылучылардан булыр идем ди. Yani Allah Subhanahu Teala menamında sadakanın faziletini күрсәтә. Тегесендә 1-нче аятта Мөэминнәр сүрәсендә алган идек нәрсәне? Изге гамәлләр. Монсында инде садаканы аерым ачык әйтә. Чөнки иң сөекле гамәл менә монда күрсәтә садака. Ни өчен? Кешенең иң яраткан әйбере ул мал, ул акча. Кеше дә бүген көндә акчага табына. Әгәр дә кеше Аллаһка ышанып,
Allohdan ajr savob umid etib, Allohning ashuvin bosuvin tilab sadaqa berar ekan, bu ko'rsatadi uning iymon darajasi. Chunki bu o'zine qadrli bo'lgan, o'zi yaratgan aybirni beradi. Chunki Baqarada mana Qur'onda Alloh taolo aytadi, siz deydi, o'zingiz yaratgan aybirni deydi, o'zingizga suyukli bo'lgan, bek qadrli aybirni Alloh yo'lida sarf etmishsiz, siz благочестие, taqvolikning zo'r darajasına erisha olmaysiz deydi. Chunki sadaqa beru, aqsha beru, kishiga yordam etib, moddiy yordam etib, bu kishiga bek qadrli, bek yaratgan aybir. Namozni любой kishi o'qiy oladi. Ro'zani любой kishi tuta oladi. Tuganliklaring butun kishini tuta oladi. Shulay ko'rshi bilan da yaxshi sarf etmay. Mana bu molni sarf etib, ko'p etib sarf etib. Dega 50 tanka, 100 tanka berib tur oyga bir. Mana ko'p etib. Molning yartısını beruvanda 100 mingin bor ekan, 50 mingin, 60 mingin beru. Mana buldira olib bor etib, mana shinlab turib inangan kishigina. Shinlab turib Allohga yaqin bo'lgan kishigina. Ham shuna da o'kinashak, "Ey Robbim, menga tang kishiktirsan, tag'in berarim" deydi. Mana bu oyatlar bizga endi o'ylantirga tegish. Mana bu dunyo o'tashak, qaytqash o'kinashak. Bizni motivirat etirish, direktor shunday izgi yerlarda mana ko'proq Qur'on o'qirga, ko'proq zikr aytirga, ko'proq duo qilirga. Hamla shunda Ibn Umar da aytdi, işte salomatligining qadrini bildi. Salomat bo'lganda og'ritu kelganshidi, salomatda ko'proq izgilik qilib qoldi. Ham turmushining qadrini bildi, o'limga haqlikdi. Hamla Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam da aytdi, Mustadrak al-Hakim jiyintig'ida keladigan hadisda "Ig'tanim khamsan qabla khamsti." 5 narsaning qadrini bildi. Şuşu 5 narsa yo'qqa chiqqanshidi. Shababaka qabla haramikdi. Yosh vaqtingning qadrini bildi, qortlik kelganshidi. Ya'ni yosh vaqtda energiya toshib turadi, sen ko'proq foydali amal qila olasan, shulay deydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi, bitta muhim ayber, "Xayrun nas" Mana bizning har birimizning zip bo'lasi kelar. Shulay deydi. Biz yaratamizni ayrim bizga muomala bo'luvi, ayrim mana bizni zo'rlaganlari, bizning ayrilib turasi kelar butun kishilardan. Bizning eng xayrli kishi bo'lasiz kelar. Shulay deydi. Bu dunyodan. Amina nishikson Alloh qarshida mana shunday ayrim xayrli kishi bo'ladi. Kishi orasida ayrim alhamdulillah vaqtli shaybatinni no, ammo Alloh qarshida xayrli ayrim kishi bo'lib, bu turmush uchunda, oxirat uchunda ko'pga ustunroq darajalar. Chunki Alloh taolo senga yo'llarini ochadi. Ham aytdi, eng xayrligiz xayrun nas, eng xayrli kishi anfa'uhum lin-nas. Qolganlarga foyda keltiruvchi kishi. Ya'ni Alloh qarshida eng xayrli kishi qolganlarga foydasi ko'p degan kishi. Ya'ni потребитель tugul, a производитель. Mana biz ko'p vaqtda потребляйтерga yaratamiz. Nishab bizga buni bermaylar, nishab bizga shulay aytmadilar. Mana menga tiyish, menga bo'lurga tiyish. Ya'ni потреблять, gil umid etadi bizga narsa ishlarga tiyish. Bizga gil berib turga tiyishlar. Alloh qarshida eng xayrli kishi u производитель. U umid etib yotmay qachon bir, u o'zi beradi, o'zi yordam etadi. Ul yoki kishiga ilm tarata, yoki masjid madrasalar tuzay, yoki quyular, shishmalar yasay. Kishilardan da hajga, umraga jibara. Ya'ni kishiga gilma foyda keltira u kishi. Hamra biz erta bilan turg'ashda so'rab berayotimiz. Buni kishiga
jamg'iyatga, xalqqa mana men nima foyda keltiraman? Men o'lgandan so'nda mening ismim yashasin uchun. Mana shunday kishi bor-ya, shuni haqli izgilib qildi, alhamdulillah, Alloh taolo qabul qilsin. Maqtanu uchun tugul, duo qilsinlar uchun. Mana biz o'lgachda bizning amallarimiz yashasin uchun. O'lding ekan, amaling qisildi, uzildi. Ammo sen tuzgan yo'llar, sen tuzgan masjid madrasalar, anda sen bostirgan kitoblar, anda sen o'rgatib qoldirgan bolalar, shogirdlar, sura o'rgatding, namoz o'qirga o'rgatding. Mana bu butun amallarda sen o'lgandan so'ng senga narsa dividend keltirib turashaq. Ajr keltirib turashaq. Ya'ni sen ketsangda sen tan bilan bo'lmasangda sening isming yashadi. Sen duo qilar, sen iska olar, mana bu soldirgani bu kishi deb. Hamma niyat bo'larga tiyish, mana maqtanu tugul, ana sen o'lgandan so'ng senga ajr kelib tursin. Hamra hadisda aytgancha, mana shunday izgiliklarni qilib qolira kerak yosh vaqtda. Yosh vaqtda mumkinchiliklar ko'proq. Mana bu kunda biz yaratamiz, qo'y yerda nitalar ekan, qo'ya bo'lishalar ekan, qo'ya nitalar ekan. Biz shunday maqsad qo'yaratiz, men bo'lisham. Men bo'lishmasamda kim bo'lishsin? Men ishlamasamda kim ishlasin? Kutib yotmasqa qolganlardan. Qachon kelib ishlar, qachon kelib bo'lishalar. Mana men deb. Mana shulay ummatda xayrli kishi bo'lam deb yashaysan ekan, mana men yordam etuvchi, mana men foyda keltiruvchi deb. Sen o'lgandan so'ng shoqlanib to'yolmay yashaysan. Chunki sen shu sadaqa jariy kelib turashaq. Akim endi o'zi ishingni yashadi. Kishilarga foyda keltirmishi, kishilardangina foydani so'rab endi. U o'ldi ekan, shu bitdi. Ismida qolmay yashab. Chunki Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam narsa dedi: "Idza mata ibni Adam inqata anhu amalu." Agarda odam bolasi o'ldi ekanda, shu onun bütün ameli to'xtaladi. İlla min salasidi. İlla lama shu amalgina to'xtalmaydi. Sadaqatun jariyadi. Sadaqatun jariya. Musulmon kishisi tirishirati shu sadaqa jariya qiladigan narsa u. Aytganimcha, shishma yasatib, kishiga anda biror ovulga suv kiritdi deymasan, kishi shu shishmadan suv olgan sayin, shu ovulga kiritgan suvni ichgan sayin, qo'llangan sayin ana ajri borasha. Ovulda masalan yo'l soldi deydi. Kishi shu yo'ldan yurgan sayin, yo'l jimirilib bitgan sayin senga ajr borasha. Masalan, Qur'on oldingda, kibitdan Qur'on oldingda, haram masjidga qo'ydingda, mana bunday qo'shi masjidga qo'ydingda, kishi shu mushafni, shu Qur'onni olib o'qigan sayin, iskirib tavshalib bitgan sayin senga ajri borasha. Kishiga bir foydali kitob bo'lib ketgan ekan, kishi shu kitobni o'qigan sayin, ilm olgan sayin senga sadaqa jariy, senga ajri borasha. Kishiga kiyim olib bergan ekan, u kiyimni kiygan sayin senga sadaqa borasha. Masjid tuzib qoldirgan ekan, madrasa tuzib qoldirgan ekan, bir yurt tuzib qoldirgan ekan, kishi shu masjidga kelib namoz o'qigan sayin senga ajri borasha. Kishi shu madrasaga kelib o'qigan sayin, ilm olgan sayin shu har bir shogird uchun senga ajr borasha. Chunki sen sababchi bo'lding, foyda keltiruvchi bo'lding, shu madrasaning oyoqqa bosuvini. Biror kishiga yetkazib berding ekan, shu kishi bunda yashagan sayin, uning bolalari turgan sayin senga ajr borasha. Ham narsada avvaladu solih yad'u lahu. Ikkinchi sadaqa jariya duo qiluvchi bola. Agar siz tarbiyalab, imoniy tarbiya berib bola o'stirding ekan, sen o'lgandan so'ng senga ajri borasha. Mana bu kimning problemasi? Mana biz duochi bolalar tarbiyali bilmaymiz. Biz tarbiyalaymiz, bor edik. Narsagina oldagi darsda narsa degan narsa bilan shog'ishtirdi. Mana
чагыштырырга гел сөйләргә кирәк. Менә достучаться әтигә нигә кирәк. Безнең бөтен кайгыртуыбыз нәрсә? Ашау, эчү, киендерү, йорт белән тәэмин итү, һәм инде эшкә урнаштыру, өйләндерү инде. Хәтта менә мусульманнарның да бик әзе уйлый, ничек кенә менә дини тәрбия бирергә, ничек кенә Куръан ятлатырга, ничек кенә әдәп әхлак нитергә, ничек кенә бүгенге көннең шушы фитнәсеннән сакларга бик әз кешене генә кызыксындыра. Күбрәк уйлый, ничегрәк яхшырак эшкә урнаштырырга икән, ничегрәк кенә выгодны гына ипотека алып квартиралы итәргә икән. Но алай уйласаң, безнең балабыз хайваннан да түбән дәрәҗәдә эшли. Хайванны кайгырталар бит. Абзар белән, пишән салам белән, вакыты җиткәч теге сыерга үгез алып киләләр, сарыкка тәкә алып киләләр, шулай бит. Нишләп соң без менә кайгыртмыйбыз, шушы балам миңа дуачы булып үсәме? Менә шушы балам дуа кыла беләме? Мин үлдем, биттем, менә миңа дуа кылачакмы шушы малар? Кызганыч менә, хәтта мусульманнар арасында да балалар өчен кайгыру юк. Менә мусульман гаиләсенә керәсең, аны тәрбияли Маша и Медведь, волшебная фея, суперменнар андан диде. Аларны тәрбияләми Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләмнең сирасы, сахабаларның тормышы, Куръан. Хәтта шунга шаккаттыразын теге малайына 10 яшь инде, кардаш шундый машалла, сакаллы шундый, о, дип динди бери, малайына 10 яшь элементарны исламның бишәркәнен белми. Гап-гади иманның 6 әркәнен белми, 10 яшь малайга. Менә шундый шаккатасың кайбер вакыт керәсең. Әмма бөтен мультфильм геройларын белә, агроминный телевизор торганда, әллә инде уеннарның ниләрен белә. Әлхәмдулилла инде теге нормаль уеннар булса теге белү ягы. Намазга йөрисеңме? Юк, әти алып бармый. Ну, өйдә укыйсыңмы? Сирәк-мирәк укыйм, 10 яшь. Бу безнең арада булган кардәшләр арасында. Мен әйтмим пиши. Әле кайберләре монда килде. Балага вообще 0 внимания. Бу бик аяныч. Бу бит сиңа дуачы, мондай халәттә, когда ул шушы дөнья белән генә бәйләнгән, ничек сиңа дуа кылырсың? Өченчедә садака җари Әл-илму юнтафау биһи. Синнән калдырган гыйлемне. Шушы балага кайтып кал. Әгәр дә балага тәһарәт алырга өйрәттең икән, намаз укырга өйрәттең, Фатиха сүрәсен ятлаттырдың икән, Кул хуаллах ятлаттырдың икән. Балага түгел, туганыңа да, дустыңа шушы кеше син өйрәткәннән гамәл кыла икән, тәһарәт ала икән, шушы намаз укый икән, сиңа да әҗер барачак. Һәм галимнәр әйтте, иң хәерле садака җария ди, менә шушы эшли торган гыйлем тарату. Ни өчен? Чөнки төзегән матди әйбер ул күпмедер вакыттан соң ул таушалып нитеп бетәчәк. Шулай бит. Бала ул шулай күпмедер яшәгән үләчәк. Ана гыйлем таратып калдыру. Шулаймы? Мәсәлән, балаңа өйрәтеп калдырдың бер элементарный Фатиха сүрәсен. Бер Фатиха сүрәсен. Балаң өйрәтте икән үз баласына, үз баласы өйрәтте оныгына, оныгы үз баласына, менә шулай цепочка барачак. Менә шушы цепочка Фатиха сүрәсен укыган саен сиңа әҗер барачак. Акра галимнәр әйтә бит, укыганда гел әйттеләр, элементарно гына ди нәрсә эшли аласыз, даже бер Фатиха сүрәсен генә өйрәтегез ди берәр кешегә ятлап укырга ди. Шушы Фатиха сүрәсен укыган саен сезгә әҗер барачак. Тәһарәт алырга гына өйрәт, шушы тәһарәт ала икән ди, калганга өйрәтә икән, сиңа әҗер барачак. Шуңа иң хәерле менә гыйлем тарату. Гыйлем тарату өчен университетлар анда ничә ел
o kadar talep edilmiyor. Elhamdülillah elementarna әйберләрне өйрәтә алабыз. Әйткәнемчә, Фатиха сүрәсе намаз уку, тәһарәт алганда зикрләр, Субханаллаһи ва бихамдихи субханаллахил азим берәсенә өйрәттең икән, фазиләтен сөйләдең икән. Һәм шуның белән гамәл кыла икән, сиңа да әҗр барачак. Elhamdülillah, zor mümkünçülük. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, "Belli anni velau ayat." Minнән bir ayet bulsa da yürüştürürdü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytmadı, üniversitet bitirigез анда шулай айтыгыз, bir ayet bulsa da yürüştürürdü. Bir kişiye генә әйттең икән, шу Зарiyat сүрәсенең 56-нчы аятын, biz sizне кешеләрнең һәм җиннәрнең бары тик миңа гыйбадәт кылыр өчен яраткан. Бер синең максатың бу дөньяда кешегә гыйбадәт кылу. Менә сүрә. Кеше уйланып, фикерләп, шушы әйткән bir аят белән гамәл кылып киткән, сиңа да савабы булачак. Сиңа да килеп торачак ул гыйбадәт кылгансың. Чөнки син сәбәпче булдың аны шушы аятны әйтеп уйландырырга. Һәм шуңа гына яшь вакытта картлык килгәнче тырышырга кирәк менә шушы гамәлләрне кылып калырга. Һәм нәрсәди? Васихат кабла сакам. Авырту килгәнче сәламәтлеген кадерен белде. Чөнки сәламәт вакытта, әлхәмдүлилләһ, гыйбадәт кылып була. Намазда укысын, ураза, авыртканда инде кими. Шулай бит, шуңа күрә сәламәт булдың икән, шулай тырышырга кирәк, хәерле өммәткә файда китерергә. Ва гыйнаәкә кабла фақр. Фақирлык килгәнче байлыгының кадерен белде. Ягъни байлык вакытта эшләп кал. Садака биреп кал, закат биреп кал, анда төзлеп кал, нәрсәләр чыгарып кал. Чөнки фақирлык килде икән, уже моны эшли алмыйсың. Ва фарагака кабла шугылик. Буш вакытыңның кадерен белде. Вакыт тыгызлыгы килгәнче. Ягъни булай бит, кайберәгенә зур должностька куялар, нитәләр, теге эш белән тула, буш вакыт калмый. Буш вакытың булды икән, без нишебез? Без Инстаграмда утырабыз, YouTube'та утырабыз. Без Новости 24 карыйбыз, шулай бит. Әмма шушы буш вакытында bir bit Kur'an'ını okudun икән, bir faydalı kitap okudun икән, ул сиңа күпкә хәерлерәк булачак. Чөнки шундый момент, шундый вакыт җитәргә мөмкин, син бүтән буш вакытың булмаска да мөмкин. Ва хаятака кабла маутигинде. Тормышыңның кадерен белде, үлем килгәнче ди. Менә аятларда әйткәнчә, "И Раббым кире кайтар, изгелек кылырга, и Раббым кире кайтар, садака бирергә" дип үкенмәс өчен, әгәр дә җаныбыз чыкмады икән, йөрәгебез тибә икән, яшибез икән, шушы тормышның кадерен белә. Аллаһ субхана ва тааля безгә тawfiq hidayat берсен, менә шушы хадислар белән, аятлар белән гамәл кылырга, бу дөнья белән өмет багламыйча, күбрәк шушы ахиратны уйлап, ахиратыбыз өчен яшәргә. Кыстан бер әйтәм, бу дөрес аңлагыз. Бу әйтмәй теге аскетичный образ жизни алып барырга дип. Анда бер нәрсә төзүмичә, бер нәрсә алмыйча юк. Төзүсен йортында, ал син машинаңда, әмма шик булырга тиеш. Һәм шушы мал монда кирергә тиеш түгел. Шушы малың әйткәнемчә гыйбадәттән ерагайта икән, син күрәсең икән, менә шушы дөнья артып. Менә күрәбез. Кайбер кеше, машалла, яши анда теге скромный гына, яхшы машинада йөри, йорты бар. Ну всё, обеспечен. Анда 100 мең, 150 мең кирем барды инде теге. Әлхәмдүлилләһ, Куръанда ятлый ул, теге дәресләргә дә йөри, мәчеткә, намазга да йөри. Әмма момент була, дөньяны изучайта башлый. Тренингларга йөри башлый, китаплар укый башлый, тегене моннан да өйрәнә башлый. Ну, дөньясы арта башлый, өйрәнә бит инде, бизнеска яңа инвестировать итә. Ну, әлхәмдүлилләһ, киреме дә күбәя башлый. Кирем күбәйгәнгә кара, мәчеттә сирәк күренә. Куръан ятлау инде все калдырды. Гыйлем мәҗлесләренә шулай ук атнага 5 тапкыр йөрсә, хәт бер генә йөри. Димәк, нишләде бу сине? Бу дөньяга килгән максатыннан читләштерде. Аятта әйткәнчә, кайтар мине Раббым, изгелек кылырга мине ди. Бу изгелек кылу килмәде. Димәк, сиңа менә бу хәзер кәсеп итү, малыңны арттыру, димәк сиңа хәерсез. Әгәр дә кирсенчә булды икән, бар шундый кешеләр, ну бик сирәк. Малы арта аның. Малы арта.
Киреме күбәя. Киреме арткан сайын тагын да таквалана бу. Тагын да күбрәк бирә башлый. Иртәнге намазга йөри иде моңарчы. Соңрак калып килә. Бу имамнан да беренчерәк килеп утыра. Кур'ан яклый, тагын да күбрәк яклый башлады. Чөнки Аллаһ Тәгалә бирә, һәм биргәнгә шөкер итеп, изгелек кылуын тагын да арттыра. Менә шулай була икән, альхамдулилlah. Инвестируй дальше, продолжай. Чөнки шушы малың сиңа ярдәм итә тагын да Аллаһка якынайырга. Тагын да күбрәк изгелекләр кылырга мөмкинчелек ачыла. Син тагын да Аллаһка якынайба. Менә шулай булса, дәвам ит. Менә икенче ягы булса, шикләштерде икән. Мәчеткә йөрүдә кимеде, зикр, иртәнге зикрләр дә юк. Димәк, син монысын кимеде. Синки шушы малың сине Раббыңнан шикләштерә. Раббыңнан оныттыра башлады. Шуңа күрә менә карагыз, үлчәүне. Мал арту белән, чөнки кардәшләр сорыйлар, менә кая грань? Грань менә шушында. Мал артуын, шушы роскошын Аллаһка тагын да күбрәк якынайта икән, альхамдулилlah, димәк әле сиңа зыян китерми. Шушы роскошын сине ерагайтты икән, димәк, роскоштан шикләшергә кирәк. Димәк, ул сине үкенүгә китерәчәк. Күрәме, дөрес аңларга кирәк. Теге тишек носки белән, җыртыштан белән йөреп, теге аскетизм дигән сүз түгел ул. Алып бар дөньясында, дөнья алып барырга тиеш ахират хисабына. Ахиратны уйлап. Шушы дөньяң ярдәм итәргә тиеш ахиратың өчен. Шуңа күрә Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә менә тәүфыйк хидаят берсен. Безгә шушыны аңлап, төшенеп, бу дөньяга зур өметләр багламыйча инде Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә ризалыгына ирешергә. Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә шушы тоткан уразаларыбызны, кылган тавафларыбызны, укыган Кур'аннарыбызны кабуллардан кылсын, һәм шушы изге җирләрдән дә анадан туган бала кебек чистарынып кайтырга насыйп әйләсен. Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә менә бәрәкәтен насыйп әйләсен тормышыбызда, вакытыбызга. Һәм Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә безне район ишекләреннән җәннәтләргә кергән насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.